Біріншіден құттықтаймыз. Татарстан Yazıcılar Birliği құрылтайында енді 3-ші тапқыр кандидатураңызды қойғызын айттыңыз, ме? Болды, қандай хан? 3 тапқырдан соң жеңе аладыңыз. Нендей хислер ха? Хислер нендер дулкунлары бар енді әлбәтте. Ол бетінде біздің Yazıcılar Birliği'nin құрылтайлары, съездлары алар бет алдан бірнешіктен нәтижені айтып болмайды. Бізде өзінше халық, һәм ол соның белән қызыклы да, шын демократия деп біз гырланып та айта алабыз. Шуңа күрә құрылтайда рәис сайлау инде крәшсез, ниндидер хәтта ызгышларсыз да булмайды, ләкин быел чагыштырмача тыныч үтте құрылтай булай. Тынычрак. Менә бүген беренче эш көнедер инде яңа бүлмәдә, яңа эш бүлмәсендә. Беренче эш көне нинди проблемалар белән очраштыгыз? Иң беренче проблемалар монда менә шу хуҗалык эшләре булып чыкты. Yok, ansı da var indi. Lakin mena iң birinci bunda hizmetkarlar ettiler. Tübeden su öte. Mena şunu hazır şul problemini hal etesi var. Hem hatta Yazıcılar Birliği'nin stratejisinin harbik modula söz bitinde. Tezerge hesap var. Бигрәк тә бу құрылтайда Татарстан Yazıcılar Birliği элеккеге кебек эшләргә тиеш түгел, яңа сулар, яңа эшләргә кирәк дип белдерде. Нәрсәләрне үзгәртергә җыенасыз? Монда Yazıcılar Birliği'nde kim җитәкче булса да, yazıcı yanına килеп, сен булай яз, сен тегеләй язды, без өйрәтәмибез. Ләкин менә безгә нәрсә кирәк, нинди әдәбият кирәк? Яшьләргә нинди әдәбият кирәк бигрәк тә. Чөнки менә яшүсмерләр өчен әдәбият бик безнең җитми. Шуңа күрә минем уемча ниндидер иганәчеләрдән җәлеп итеп матди стимул. Менә шуның безгә нәрсәләр җитми, шуның исемлеген тезеп, Yazıcılarга мөрәҗәгать итеп, менә шундый сезне кызыксындыра торган сезгә стимул вәгъдә итәбез. Ансы шулай, менә сүз уңайына сез гонорарларны арттырырга вәгъдә бирдегез һәм Yok, min vəqdə vermədim, min tırışıb qarayım dedim. Min vəqdə verigə, min bitüzün bitik anaraqlarına bilgiləmiyim. Lakin... Dövlətten kübrək akça icələ bitu, həm şulay işməkərlər bilən işləv, şunun xaqına mı? Əyə, xəzər anasının dövlət degəndən, xəzər bir grantlar sisteması var. Menimcə, şuşu əhəmiyyətli, sosial əhəmiyyətli deyib eytigində, şuşu yaşlar üçün olsan, bugünkü temalar, aktual temalarını qozğatqan əsərlərə grantlar bulur deyip ümitlənəmin. Соңгы вакытта Татарстан Yazıcılar Birliği тирәсендә шундый зур шау-шу булды. Татарстан Yazıcılar Birliği'nin Россия Yazıcılar Birliği үзенә алып, берләштереп, һәм мондагы бүлекне бер филиал итеп калдырмакчы булды. Шундый сүзләр булды һәм сез аңа белүемчә каршы чыккан идегез булай. Сезнең фикер үзгәрмәдеме? Һәм бу юнәлештә кыдалау барачактыр дип уйлыйм. Ничек эш итәчәксез? Yok, bizde kıdalау bulur diye uylamıyorum ben. Allah'ın takdimi bulgan, Allah'ın indanı 30 yıl andı takdim bilen şıgalar benim hatırım, benim bittiğinde susunda işleyen kişi. Yazıcılar Birliği'nde de işledim ben, edebi konsultant olup. Bizge nerse biri o. Rusya Yazıcılar Soyuzu, o yüzü dersine etkende, ben bilmiyorum onların kimler finansiyelidir, finanslıydır. Lakin ol әлләнинди бай йышма тиге тирәк үзенең йыгынтысын куя торган йышма дип мин уйламыйм. Минем идеям мындай. Менә шушы мин санаган Yazıcılar союзларын, Yazıcılar birliklәрен туплаган ассоциация барлыкка килде. Аны җитәкли Дәүләт Думасы депутаты язучы Сергей Шаргунов. Ул әгәр дә эшләп китә алса, аның эшләп китүенә дә шик бар, чөнки Andagı Мәскәүдәге Yazıcılar союзлар бер-берсе белән алар тыныш алмый. Эффективлы икән аларның эше. Без, мәсәлән, алар аша Россия теге китап базарын ача алабыз икән, Россиянең теге әдәбият мәйданын ача алабыз икән, без әлбәттә ул ассоциациягә айрым мөстәкил ассоциатив әгъза буларак кирә алабыз. Алар кабул итсә һәм безнең язучылар әле хупласа.
Татар милләте алдында бик күп кенә мәсьәләләр тора бүгенге көндә. Иң ягын проблемаларның берсе инде ул җанисәп булса, гомумән алганда мәктәп проблемасы, татар мәктәпләре проблемасы. Әгәр татар мәктәбе юк икән, бик хак әйтелде курултайда, язучыларның да кирәге шуның кадәр генә кала. Бу мәсьәләдә ничек эшләргә җыенасыз? Бер генә иберне күрәм, сәясиләштерергә ярамый. Ул гап-гади бер процедура бар ди бит инде. Без шуларга каршы әлбәттә үз сүзебезне әйтергә, инде теге крәш башларга димим. Үз сүзебезне әйтергә тиеш. БДИ дигән әйбер бар бит инде, бердәм дәүләт имтиханы, ЕГЭ. Аны безнең татар баласы татар телендә бирә алмый. Нишләргә? Нишләргә? Монда менә ЕГЭны бетерү буенча мөрәҗәгать кабул итәсезме? Мәктәпләргә активлашып? Я, без кабул итәрбез, ул бит бершак аткан кебек стенага. Менә президент хузурында бит безнең телне саклау һәм үстерү комиссиясе төзелде. Марат Әхмәтов җитәкчелегендә бик менә курултайда да бик шәп чыгыш ясады. Без аның белән инде Язучылар берлеге иңгәйен торып, шушы мәсьәләләрне күпмедер кадәри хәл итү өчен бергә эшләргә тиеш, минемчә. Уңышлар сезгә. Рәхмәт.